Мөслимдә 2016 елның августыннан яңа мунча эшли башлады. Бинаның сафка басуына район үзәгендә яшәүчеләрнең, аеруча өлкәннәрнең сөенече зурдан булды. Маңынчы койда туры килә, шунда керәдер мунчаны. Бу мунчаны безне шушындый мунчага тиңдергән өчен хуҗаларга бик зур рәхмәт. Исән сау булып эшләсеннәр, бу мунча озын гомерле булсын. Хезмәт күрсәтүдә ташламалар да кулланыла. Өлкәннәр декадасында һәм инвалидлар декадасында хезмәт бушлай күрсәтелә. Мунчага аракы эчкән кеше кертелмәде, администратор Илгизәр Җәлалова. Бик озак көткән һәм күп хезмәт бәрабәренә барлыкка килгән бу җәмәгать мунчасының үз-үзен аклап, озак яшәвен тели райондашларыбыз. Понедельник, вторник безне выходной, среда санитарный көн, четверг, пятница, суббота, хатын-кызлар көнне, воскресенье, мужской көн. Шул, шулай эшләйбез. Безнең масочная система хәзер, пожалуйста, безнең маскалар бар, әбиләр, бабайлар маска белән керәләр. Мунчага бик еш йөрмим, минем балалар бар, балаларга барып йөрим. София белән керәм инде иптәшкә. Бер караганда теге прогулка кебек тә, рәхәт тә булуы бик әйбәт, конечно, булып торсын, эшләп торсын. Рәхәт, матур күңелле. Мунчада көненә 10-15 кеше юына. Парлану бүлмәләре киң, иркен юыну бүлмәсе, душы, бәдрәфе бар. Биредә гаилә белән керү өчен 300 сум, гомуми бүлмәдә юыну өчен 100 сум акча түлисе. Кил дә тәнеңә һәм җаныңа шифа алып кит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.